الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد 36-cı zul günahını alırız bu derste. Ol sahabalarını sugu, sahabalarını lanet kılu, hem sahabalarını indi kimsetu. Biz bilamiz sahabalar indi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e iman kitirip, onu kurgan, onun bilen indi yaşagan, onun bilen hoş kılgan, onun bilen indi imansızlarga karşı körәшкән indi, onun bilen birge hicret kılganlar indi. Hem umumen şuşu İslam dinin bizge halik iriştirüşü kişiler ol sahabalar. Onu көріп, ona iman kitirgen kişiler onun bilen yaşagan ol sahabalar deb atala indi. Hem alar indi bar muhacirler, bar ansarlar indi. Muhacirler indi Mekke şəhərindən Peygamberimiz bilen Medine'ge köçüp kilgenler indi, hem ansarlar indi şuşu köçüp kilen muhacirlerini özünün tuğanları gibi kabul etip, alarga hürmet görsetken kişiler indi. Hem şuşu sahabalarının İslam dininde urunu bik dereceli, hem alarga biz her vakitte da tege, mesela Abu Bakr, Umar desek, radıyallahu anh, Allahu Teala alardan indi riza bulsun, razı bulsun deyip dua kılarga tiyiş biz. Bulayğına indi alarının ismi aytılmay. Her vakitte da alarga qarata indi dua kılınırga tiyiş. Hem biz alarını indi yaratırga tiyiş biz indi, hem imanımızın bir bilgisi bulup tura indi. Şuşu sahabalarını yaratu, alarını indi hürmet etu, hatta alar arasında bulgan nizaklarını da indi biz anda indi tüpşünmüşe indi, alar şunday bulgan, alar munday bulgan deyip түгел, Allahu Teala telegen şulay bulgan, Allahu Teala alarını gafu etsin, kişirsin, alardan riza bulsun deyip kine kabul etirge tiyiş biz indi. Hem İslam dininde mena şuşu süykli sahabalarını da indi sükken için katı azap әзерләгән indi. Hem indi azapkana da түгел әле, Allahu Teala indi андый кешеләрне гомумән ләгънәт кыла инде. Чөнки безнең бар аят, безнең бар хадисләр кая Аллаһ Тәала әйтә, мин алардан риза булдым ди, шушы сахабалардан, мухаҗирләрдән, ансарлардан. Бар безнең хадисләр кая Пәйгамбәребез әйтте, Аллаһ Тәала ләгънәт кыла ди кем шушы сахабаларны сүгә инде. Кызганычка каршы кайбер кешеләр, кайбер фиркалар бар шунда инде үзләрен мусулманга санап та инде шушы сахабаларны сүгәләр, сүгеп кенә калмыйлар, үзләренең шушы диннәренең нигезе итеп алалар, шушы сахабаларны сүгү, аларга каршы ләгънәт кылу инде. Менә моннан сакланырга кирәк инде, әгәр дә мондый кешене күрәбез икән, безгә шундый идеология тыга башлый икән инде, без аларга нәсихәт кылырга тиешбез, шушы менә алачак аятларны һәм инде хәдисләрне китереп инде. Чөнки тагын бер әйтәсем килә, менә сахабалар инде сәбәпче булдылар бөтен дөньяга шушы ислам диненең таралуын. Алар шушы Кур'анны җыйдылар, Кур'анны инде шушындый бүгенге көнгә ирешкән тәртипкә салдылар инде. Алар шушы Кур'анга тәфсир кылдылар, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның бүгенге хәтлек инде менә хәдисләрен шулай итеп ирешүенә сәбәп булды инде. Без беләбез, Абу Хурайра анда ничә меңнән артык инде хәдис ятлап хаманы ирештереп калдырган бер-берсенә инде чылбыр буенча инде. Без беләбез, нинди зур безнең Абдулла ибн Мас'уд тәфсир бар, тәфсир кылып калдырган инде аятларга. Һәм менә гомумән безгә инде дин ирешүнең төп сәбәбе шушы сахабаларның тырышлыгы булган инде. Алар шунхатлык тырышканнар, шушы динне ирештерүгә, аның белән гамәл кылырга инде, һәм шуларның менә бәрәкәтен әле без бүгенге көндә дә татыйбыз инде. Һәм Пәйгамбер Аллаһ Тәала Peygamber sallallahu Bukhari cintinde kiletren sahihinde aytdı. İnna Allah azze ve cel qala men aadili valiyen faqad azantuhu bi harbti. Kimdi? Minimdi, şuşu min yaratkandı kişilerime, mingə yakın bulgan kişilerge di ziyan salaykendi. Яки аларга бер дошманлык күрсәтәйкән, мен аларга инде сугыш елан итәм ди. Аларга карата ди, көрәш елан итәм ди. Bu нәрсә дигән сүз, моны галимнәр китерә, менә кем инде Аллаһны яраткан куллары бар бит шул Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, сахабалар, шулаймы? Әгәр дә шуларга каршы зыян сала икән, аларны сүгә, ләгънәт кыла, Аллаһ Тәала нәрсә ди? Пәйгамбер нәрсә ди Аллаһ Тәала? Аларга каршы карата ди, сугыш елан итәм диде. Һәм каян беләбез соң Аллаһ Тәгаләнең менә бу кешеләре яраткан, Аллаһ Тәала риза булган. Моны инде Аллаһ Тәала Куръани Кәримдә әйтә.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي عنه ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم دي مهاجر هم أنصارlardan bulğanday birinçiləri hem yaxşılıqta onlarga yerüşçilərdi. Yani şuшы sahabularga indi yerüşçilər şulay tabiinlər kirə indi. Allah onlardan indi razı buldu dey. Yani bu dəlil bulub tura şuшы muhacir hem ansarlardan Allah Teala riza buldu. Yani şuшы sahabulardan Allah Teala riza buldu. Allah Teala riza bulgaç aның yaratqan, aның сөйгән, аңа якын булган инде кемнәр ул? Якын кешеләр инде. Һәм хәдис нәрсә дияк? Аллаһ Тәала сугыш игълан итә, кем шушы яраткан бәндәләренә зыян сала яки инде душманлык күрсәтә икән, Аллаһ Тәала нәрсә дидек? Аларга инде сугыш белән чыга диде. Һәм Аллаһ Тәала ди, алардан риза булды диде. Һәм аларга Аллаһ Тәала асларында елгалар агып торучы иҗмахларны әзерләде ди. Һәм алар анда мәңге калырлар ди. Бу зур уңышка ирешү диде. Бу инде дәлил булып тора. Сахабалар инде күпчелеге кая? Җәннәттә инде. Һәм без беләбез әле күп хадисләр бар. Кая инде бу дөньяда да инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям аларга инде шатландырып калдырган әйтеп. Сез шушындай сахабаларым инде җәннәткә турыдан-туры җәннәткә керәчәкләр дип инде. Сахабалар менә бу дөнья йөзендә инде җәннәт белән шатландырган. Һәм шуңа күрә дә инде сакланырга кирәк алар турында инде начар уйлардан. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, шулай Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән صحيح حديثنا لا تسب أصحابي فهو الذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه dedi. Минем сахабаларны да сүкмәгез ди. Менә бу пәйгамбәремездән әбер нәрсә? Сахабаларны сүгергә, ләгънәт кылырга, алар турында начар сөйләргә ярамый. Чөнки пәйгамбәребез әмер итә. Сүкмәгез ди минем сахабаларны инде. Һәм ди нәрсә ди? Әгәр дә сез ди Ухуд тауы хәтлек, Ухуд тауын беләбезме? Менә хаҗга баргач зиярат кылдыралар шушы Ухуд тауы. Аның зурлыгы бик зур. Хәтерләмим, узынлыгы 7 километрга сузыла булган. Бу талуым бар, әмма ләкин инде бик зур инде. Һәм менә шуның хәтлек Ухуд тауы хәтлек тә уйлап кара, не зур тау име? Шуның хәтлек тә ди, алтынны ди Аллаһ юлында сарыф итсәгез дә ди, садака итеп бирсәгез дә ди. Әле бу биргән чиракта инде. Сез ди алар менә бер мут, менә 2 учны шулай итеп җыйса, бу мут дип санала. Менә алар да бер мут шушы алтын сарыф итте икән ди. Сез ди хәтта ди шуларның да яртысына да ирешә алмыйсыз ди. Менә яртысы берәр сахаба шушы ушыбызның яртысы хәтлек кенә инде садака бирде икән, алтын белән чагыштырганда инде. Ә без инде бер Ухуд тауы хәтлек алтын бирсәк тә ди, алар дәрәҗәсенә ирешә алмыйсыз ди. Уйлап карагыз, ни дәрәҗә сахабаларга карата. Без күпме генә алтын Аллаһ юлында сарыф итсәк тә, алар биргәнгә хәтлек, алар биргәнне без ирешә алмыйбыз, булдыра алмыйбыз. Һәм менә монда инде әмер килә нәрсә дип, аларны да сүкмәгез дип инде. Һәм Табарани җыентыгында хәдистә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Мен сабба асхаби фа алейһи лаънатуллаһ" ди. Кем ди минем сахабаларымны ди сүгә икән ди, Аллаһ Тәала аларны ди ләгънәт кыла ди. Менә бу инде тагын да куркыныч, Аллаһ Тәала инде үзенең инде рәхмәтеннән ала инде. Һәм шуңа күрә bundan сакланырга кирәк. Һәм гомумән Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хадисендә: "Ла тасуббул амват фа иннахум кад афду иля ма каддаму" ди. Үлгәннәрне дә сүкмәгез ди. Чөнки алар инде үзләре кылган нәрсәгә ди ирештеләр инде ди. Һәм менә бу хадис инде гомумән әле сахабалар гына түгел, гомумән үлгән кешеләр турында бара. Әгәр дә мусульман кешесе үлеп китте икән инде, Пәйгамбәрбез әйтә, үлгәннәрне сүкмәгез ди, чөнки алар нәрсә эшләделәр, шуңа иреште инде. Ягъни, әгәр дә гөнаһ кылган булса, шуның җәзасын алып ята. Инде сүгүдән берни файда. Һәм шулай әгәр дә ул изгелек кылып инде Аллаһка гыйбадәт кылган булса инде, ул инде Аллаһ Тәаләннән риза булса инде, ул анда инде Аллаһның җәннәтен көтеп ята инде, рәхәтлектә инде. Һәм шуңа күрә кеше сүгеп инде үзенә генә гөнаһ җыя. Шуңа күрә иң беренче чиратта менә бу
мәйетләргә килгәндә инде сахабаларны сүгү катгый тыела инде. Һәм инде шулай ук мөселманнарны да инде. Чөнки хадис инде бөтен кешене дә үз өчен ала. Мәйетләрне, үлгән кешеләрне дә сүкмәгез ди, аларны инде начар яктан искә алмагыз ди, чөнки алар нәрсә эшләде, шуңа инде иреште ди инде. Һәм шуңа күрә бу мәсьәләдә игътибарлы булырга кирәк. Әлхәмдүлилләһ, безнең якта бик күп булмаса да, бүтән җирләрдә инде үзен мөселманнарга санап, хәтта намаз укып йөрүчеләр дә менә бу әйткәнемчә сахабаларны сүгү үзләренең диннең асылы итеп саныйлар. Аларга ләгънәт кылсаң гына син анда җәннәтле буласың, аларны күферлеккә чыгарсаң гына син анда камил иманлы буласың дип шундый дин тотучылар бар. Алла сакласын. Менә мондый фикерләрдән сак булырга кирәк һәм ишетәбез, күрәбез икән инде. Без аларга насихат кылырга тиешбез шушы Куръан аятлары белән, шушы хадислар белән инде. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүфыйк хидаят берсенә барлык сахабаларны да инде яратып, аларга дугалар кылып инде, аларга ияреп, чөнки алар иң яхшы инде шушы тәфсирне белүче булды, иң яхшы инде пәйгамбәрнең сөннәтен белүче булды. Шуңа күрә безгә аларга ияреп, алардан үрнәк алырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә бездән риза булып инде, ул яраткан гына гамәлләр кылып, аның ризалыгына ирешеп, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.